туган якны сагыну, ничекте әтиянене сагыну, туган якны сагыну хисләре бар. Әллә нәрсә булды сиңа хәзер бөтенләй кәһлә файдасы. Кадрлы милләттәшләр, ассаламу алейкум. Мы планируем на больше мероприятий с участием наших земляков. Татарстанлылар. Ничек хәлләр? Шулай безнең планнарда президент белән очрашуга бар. Дубайдағы татарлар, алар русча әйтмешлек наиболее заметный. Искиткеч матур достлыклы булып яшәвебезгә без бик шат. Мында мин бүген сезнең бөтенегезнең әни ролен үтим наверное. Самое главное, мало забыли. У вас очень трудное имя. Бу мылтыклый батала буен. Эш. Дамир. 2 3 1 2 3 Муса. Эльвира. Biz harflerden sözler yapıyoruz. Şundan cevap okuyup başlıyoruz. Kaşımda Кар бар. kalp var. Кулак исләре чыкты. Диде Мусаны. Ләкин мин ишеттем. Мин яракан сине Татарстан. Мин яратам Татарстан. Дальше. Матыр, батыр, крещи. Я манты готов, я на кухне. Окна закрыты, ворота закрыты, телефон выключен, но ничего себе встречает. Бу килеп җиткән аэропортка за полчаса давылды. Татар телен өчен яратам. Сәлам, хәерле кичләр. Бу эшкошма пашаган пародия. Это пародия эшкошма. Без татар яңа елына әзерләнәбез. Татарның каймагы монда бүген җыелган һәм хәерле сәгатьтә мәҗлесебезне башлап җибәрәбез. Берләшкән гарәп мәмләкәтләрендә татарлар күп яшиме юкмы без әлегәчә белмибез, ләкин безнең максат барыбызны берләштерү, бер-беребезне табу, нинди дә булса ярдәм күрсәтү, атага сабан туйлар үткәрү булсын, барысы да булсын. Без ифтарга җыелдык, шулай ук Шаржада, Казан ресторанында бик күп безнең татар чаралары. Һәм без киләчәктә моны план буларак бер-беребезгә хәбәрләшеп, берләштереп үткәрергә дигән теләк бар. Һәм без бик теләп барча татарларны шушында берләшкән гарәп әмирлекләрендә берләштереп, бердән-бер дәүләт булып күтәрәбез килә. Беләсезме, дуслар, уйлап торам да, менә Берләшкән Гарәп Әмирлекләренә килгәнемә нәкъ менә 2 ел, шуннан да декабрь ахыры иде, һәм беләсезме, без Алсу белән бергә ял итәргә килдек. Алсу яңа гына килде эшкә. Шуны әйтәсе килә, Алсу менә туган якны сагыну, ничектер камырлар тарта дигән сүзләр бар, тамырлар тарта, әтиянене сагыну, туган якны сагыну хисләре бар. Синдә бармы андый хисләр? Мәсәлән, Казанга кайтырга теләк бармы синдә? Хисләр иде ул. Һәр кеше чит илдә үзенең туган йортын сагынады. Чиләменә ятсаң, чиреп китә. Шынканың чакса, көч ала. Басуларын, кырларын буйлап, шәп-шәп атлап, иркен сулыш алып кем бара. Таныйсыңдыр җирен, үзгәрсәң дә, тыштан гына кабып кына ул. Бик эзләсәң әле сабый чакның эзләрендә табып була ул. Эх, шушында кайтсам, хисләр ташый. Баштан аяк танышмы ул. Сагышларда тизрәк җырга күчә. Ачылгандай була тавышым, сагынган икән. Сыйпап куям. Алабута әреннәрне әллә инде түгел әлемгә үткән гомерләрне читтә йөреп иркен кышавыннан мәхрүм булып туфрак изеннән зур калада калган әйберләрен сиңа кайтыра шырай исеннән. Эх, туган як, бар бер хикмәт сире, еллар узган саен тартасың. Әллә нәрсә булды сиңа хәзер бөтенләй кәһлә файдасың. Чирәмнәй ширем китәк, шырканың шукса көч алам. Басуларын буйлап, сиңа җырлап, кайтып бара сиңа үз балам. Торгово-экономический представитель Республики Татарстан.
Türkmenistan, Dubay, Timur Şahmet Ferdi. Кадрлы милләттәшләр, ассаламу алейкум. Русский интернет, чтобы все поняли. Очень рад, что сегодня смогли так спонтанно собраться. Вечер у нас был приурочен к Новому году. На самом деле это не Новый год, это повод для общения, чтобы наша диаспора, которая в Эмиратах пребывает временно, кто-то менее временно, кто-то между собой могли знакомиться, общаться. Потому что когда вот наши девочки, активисты создали группу, выяснилось, что у нас много здесь земляков. Те, кто хочет поддерживать связи с республикой, с нашим языком, с культурой. И хотелось бы, чтобы мы все друг другу в этом могли помочь, могли общаться, могли знакомиться. В дальнейшем мы планируем больше мероприятий с участием наших земляков. Это, когда я говорю земляки, имеется в виду наши этнические татары с любых точек России, СНГ, мира. В дальнейшем мы планируем проводить и сабантуи, проводить какие-то клубы по интересам, чтобы могла и наша молодежь между собой знакомиться, общаться, узнавали про события, которые происходят в республике, про молодежные лагеря, типа солят, про культурные мероприятия, чтобы мы могли отсюда тоже кого-то направлять, как представители диаспоры, проживающих в Объединенных Арабских Эмиратах. Кто интересуется историей, могли бы кого-то приглашать здесь заниматься историей, языком. В дальнейшем сформировали, наверное, какой-то клуб татарских бизнесменов, инвесторов, которые помогали бы наладить связи с республикой, с нашими бизнесменами, с предприятиями. И, в общем, было бы очень многогранное общение на разные темы. Я думаю, что многим, наверное, эта мысль понравится. Так что давайте собираться, знакомиться, привлекать еще больше наших земляков. Я думаю, следующее мероприятие, наверное, в конце января спланируем. Вот сегодня в основном молодежь собралась. На следующий раз мы могли пригласить там и тех, кто постарше, и бизнесменов наших татар, и не татар, но выходцев из Татарстана. Вот, я думаю, всем было бы интересно и полезно. Рахмат келгеніңізге, біздің қызларға үлкен рахмат. Алсу вообще шат еттірген, молодец. Дәмді болсын, приятного аппетита, продолжаем. Тамбарлар. Ничек хәлләр? Бик зур рахмат сез килергән өчен. Тимур абый, сез бик күп сүзләрдегез. Январь турында мин нужно обязательно поддержать всех своих друзей, знакомых, всех наших татар. Обязательно предупредить, что в январе все приехали, поддержали. Январь алсағында біз зор делегация белән очрашырбыз дип өметләнәм. Шулай ук безнең планнарда президент белән очрашуга бар. Алла бирсә, аны да тормышка ашырырбыз. Сабантуй да үткәрү теләге бар. Дубайда әле бер тапкырда сабантуй үткәне юк. Алла бирсә, без аны үткәрербез дип ышанабыз. Шулай ук Шаржада татар чаралары бик күп үтә. Төрле җырчылар, Гүзәл Уразова булсын, Элгин Грейма, алар белән дә төрле очрашулар узды. Татар дусларыбызны да чакырыгыз безнең чараларга килсеннәр. Таныштыру өлешенә күчәбез дуслар. Минем исемем Әлфия, кемнәр мине белми. Берләшкән Гарәп Әмирлекләрендә 2 ел яшим. İsmim Alsu була, мин Шарджа шәһәрендә яшим һәм дан компаниясында эшлим. Исмаил Чангәрәк ярдәмчесе булам. Недвижимость моего отца, Расулхейми. Benim ismim Danil, Kadide, Nergize, Sabir. Biz bunda yolculuğa kelgan edik. Бүтән дуслары, Әлфия шәһәрендә килде. Братна келгән иде, ике көннән алабызда кире китәбез. Сәламнарыгызны җиткерербез Казанлыларга. Сәлам әйтсәгез иде. Күп сәламнар. Бик шат менә шундай очрашулар булганга, татарлар бигендә аларда бу җирдә шулай булды. Дубайдагы татарлар, алар русча әйтмешли наиболее заметный. Шулай барыбер күренәләр, бераз гына башкача. Менә моңарча әйтәләр иде. Австралия татарлары, Финляндия татарларын гел үрнәк итеп куялар иде, әйме? Хәзер үрнәк итеп. Хәзер гарәп татарларын куябыз. Безне. Исмаил абыйның да менә ролен әйме шуңа күрә. Бер яктан ял килде, икенче яктан менә дөнья күрергә, сезне күрергә барыбыз. Исәнсез хөрмәтле кардәшләр, газиз милләттәшләр, бик шатбыз шуңа туры килебез белән. Бик Татарстан Яңгасыр каналында ТМВ Планета, ТМВ каналында Манзар Капшында алгачы булып эшлим. Сезне белән бөтенебез белән танышуыма бик шатмын. Искиткеч матур дус татлы булып яшәүебезгә без бик шат, Алла Табада элемтәләр нык булсын. Рәхмәт. Хәерле кич. Сәнсез. Кадерле кардәшләр, монда мин бүген сезнең динегезнең
yani rolü filmlerden filmler olarak şey yok. Filmde yaşayan kişi yok. Barazlara sağlık selametlik. Hayırlı kişiler yaklaşık yaşayamayız bilen. Ben özüm Elvira'nın aynısı bulan. Şeşik gününe geldim konakka. Yıl sayın gelip gidem kolay yoluna gelüge. Şimdi motor meclis gelettim. Значит, это не просто так получается. Benim isim bulan Машtina Пагас. Мен 40 yıldan artıq sövdə sisteməsində tekşürüşü bulmuş gəldim. Bir yıl yol edim indi. Hər birimizin uyğunda uşaqlar olsa, işinizdə sıramışa açdı. Sağlıq, bəxət, baylıq, məhəbbət evimizə kirib, qonaq olub, ömürlük olub qalsınlar. Аминь. Добрый вечер всем. Меня зовут Эльвира. Я дочка. Проживаю в Эмиратах уже 10 лет. Мы из Челнов, но уже живем в Казани. Меня зовут Нелли, я из Челнов, долгое время работала в Казани. Меня зовут Муса, мне 24 года. Почти 2 года уже живу в Эмиратах. Представительство Республики Татарстан. Бензур Рахмат, тоже нас всех услышали. Қазір ашығыстан дейдіріп. Дуслар, рәхмәт бик зур. Хәзер шундый уен кем бүтән кешенең исемен истә калдырды. Кем истә калдырды мондагы бүтән булган кешеләрнең исемнәрен? Менә шулай шул игътибарлы булырга кирәк һәр заман. Дамир, әйдә башлыйк. Әйдә безгә кыю кешеләр. Сабина, Эльвира, Галия, Назия, Галия, есть Галия умянда. Найля, Муса, Тимур, еще одна Найля, Альфия, Алсу, Венера, Айгуль. А Джалиль вот забыл. Самое главное, мало забыли. У вас очень трудное имя. Нурсиля тоже здесь с нами, наша мама на сегодня. Бик зур рәхмәт. Менә нинди игътибарлылык. Тимур Шатовичның әйтәсе сүзе бар. Китергә машина. Хөрмәтле дуслар, к сожалению, мне нужно уехать. У нас приезжает наш Миколай. Мылтыклый батала уен. Борылып, нәбәт мылтыктан бер-берегезгә атырга. Так. На счет 3 отели мы спускаем. Димәк, 1, 2, 3. Эшкә борылабыз да һәм атабыз бер-берегезгә. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Bir. Soramıyoruz Musa. 1, 2, 3. Musa. Aygül bu Aygül. Aygül de. Aygül. Kalkmış. Onlar Vенера. Bir. 2 2 3 1 2 1 2 3 Эльвира. Lidia. Size kaldırmam. Soramıyoruz. Astık. 1, 2, 3. Hadi gel. 3, 11. Bizden big motor итеп шигырьләр. Һәм син безгә сөйләп китә алмассың. Musa Jalil birinci ders biz uyuğuna mesleklerdi. İkizdik anlaşılma maksadıydı. Bizden bizim yanına azizden menimizde biz harflerden sözler yapıyoruz. Şundan cevap okuyup başlıyoruz. Молодец! Молодец. Озанға пайдасы келеме? Озанға пайдасы келеме bizler bize? Ile apayda uyda turadi. Dubayda ama elle Qozondan suvi. Belki bundan kalırsın. Kaşımda Qor var, kalp var. dostlar var, saat var. Masa yok.
Молодец! Нәрсәдик ишеттегез, күршегезгә шуны әйтегез. Сүз килә бу яктан да. Көтәбез, көтәбез, көтәбез. Димәк, Җәлил безгә әйтә, нинди сүз ишетте ул? Мин алмадым нәрсә инде сүз үтәде. Ләкин мин ишеттем. Мин яратам сине Татарстан. Мин яратам Татарстан. Сине сүз төшеп калган кайса? Как услышал? Я тоже не понял. Димәк, Җәлил. Обязательно нам озвучивать? Нинди сүз Җәлил ишетте? Матыр, батыр, прыще. Димәк, Җәлил ишеткән матур батыр кеше. Матыр, батыр, прыще. Матыр, братыр, прыще. Мин тугыр кеше. Тугыр. Мен аны сездем белмәдем. Димәк, Ай, нинди сүз булды? сүз иде. Милләт пәрвәр кеше. Нәрсәсен матур, батыр, батыр. Тугыр, андый сүз бармы? Нинди сүз Тугры башлады? кеше бар, тугры верный. Тугыр. Тугыр дигән сүз Тугыр юк. дидеңез? Юк, монда юк безнең саңгырау телефон. Шуңа күрә шулай итеп без ишетәбез. Я должна была 22 лететь. 2:45. Ну, я решила, 2:45, значит, это воскресенье. Она мне пишет: мама, как только сядешь, сразу мне напиши, как посадка пройдет. Я думаю, зачем она про посадку сегодня говорит? Когда мне завтра лететь, мы еще успеем. Я вот с утра тесто сделала, фарш приготовила, манты делаю. 12:30 она мне пишет: мама, ты села в самолет? Я как сидела, говорю: как села? Я манты готовлю, я на кухне еще. Время, посмотри, время 1:30, осталось час до регистрации. Я ничего не пойму, думаю, я же должна завтра лететь. Мама, может, быстренько соберет? Нет, я говорю, я манты только делаю. Чемодан еще не собран. Мама, летишь 25-го, уже билет прислала, не 2:25 опять, а 14:20. Ты поняла? Я говорю, поняла. Эльвир вот молодец, әнисендә дә алып килгән. Бик рәхмәт. Меня никто не встречает, у них телефон выключен. Хорошо, что я знаю, где они живут. Приезжаю, окна закрыты, ворота закрыты, телефон выключен, но ничего себе встречает. Правила аэропорта ничего не знает. То, что нас заранее за 2 часа, за 2,5 часа прилететь. Bu kelib жеткен аэропортка за полчаса. Естественно, она никто не регистрирует, все типа говорят, все, мы уже опоздали, уже регистрация закончена. Ғорур халқын үшін яратам. Әнкәм телен үшін, татар телен үшін яратам. Әнкәм телен үшін, татар телен үшін яратам.